Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, газиз милләттәшләр! Тапшыруыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, матур эш көне тели. Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе һәм Татарстан дәүләт телевидениесе һәр тамашачыны Уйнагыз, гармуннар! тапшыруын карарга телеэкраннар каршына чакыра. Исәнмесез! Исәннәрмесез! Хуш килдек. Кунакларыбыз килеп җитте. Хәерле көн, рәхим итегез. Күңелебез киң, йөзебез якты, түребезгә әйдә үтегез. Рөстәм абый һәр яклап та сәләтле, оста кеше. Гармунын сыздырып уйнаса, шаклар ката бар кеше. Әйдәгез, кунаклар, читенсенеп тормагыз, йортыбызга узыгыз, кунак булып чыгыгыз. Әйдәгез, түрдән узыгыз. О, Рөстәм абый. Алла, бу әллә синең коллекцияме бу? Әйе, минем байлык инде бу, минем гармуннар, минем юанычларым, барысы да. Нәрсә генә юк монда? Тальян, хромка, вараксин да бар. Вараксин да бар. Барысында да уйныйсыңмы? Курай да бар. Барысында да уйныйсыңмы? Барысында да уйнарга тырышам, барысында да уйныйм. Рөстәм абый, кыскача тарихын сөйлә әле. Кайдан таптың син боларны? Кайдан җыйдың син боларны? Болар әле минем әле яртысы гына бу гармуннар. Иң әйбәтләрен дигәннәрен алып кайттым инде боларның. Монсын Тальяннар бит инде алар хәзер бик ясалмыйлар инде, әмма кулдан алдым инде. Менә бу заказнойга ошаган бу. Бу заказной гармун бу минем. Әйе, каян заказ иттең? Менә Казанда ясап бирделәр. Заказной гармун ул, мин җырлаганда шушы гармун белән җырларга тырышам инде. Әйе. Рөстәм абый, бу нинди соң бу? Бу безнең 2021 елда икенче төбәкара гармунчылар җыены булды, фестиваль дип әйтик инде. Анда гармунчылар, күп гармунчылар катнашты, баянистлар. Мин шуның бер номинациясендә гармунчылар ярышында дип әйтик, шунда мин беренче урынны алдым инде. Бу Актаныш гармуннары. Бу Актаныш гармуннары. Әйе. Менә шул сөлге инде шунда бирелә, әйеме? Әйе, шул. Рөстәм абый, менә мин килгәндә сезнең йорт янында балалар тора иделәр. Менә алар шул гармуннарга тартылалардыр инде, әйеме? Тартылалар, тартылалар. Менә мин бәләкәй булса, менә мин бәләкәй булса, менә хәзер миңа бер җиде-сигез яшь булса, мин монда яшәр идердем. Әйе, керәләр, тартылалар, кызыксыналар, карыйлар гармуннарны. Бар, андый балалар. Бар, әйме? Бар, бар. Ә болай... Алар сокландыра безне, сөендерә. Әйе. Менә монда сезнең авылда күпме гармунчылар хәзер? Менә уйныйлармы? Бар уйнаучылар, бар гармун уйнаучылар. Кич белән менә тегендә урамга чыгып гармун моңы ишетеп буламы? Була, ишетергә була. Мин үзем дә чыгам, яшьләр дә чыга, гармун моңнары яңадан авылларга кайта. Әлхәмдүлилләһ. Әйе. Туган авылым, торган җирем, газиз генә бер авыл. Газиз булса да авылым, гөл бакчасы бул авыл. Туган авылым урамын кабат-кабат урадым. Баш очымда кош сайрады, бәхетемә юрадым. Мактап кына йөрим икән, кунаклар бар икән Рөстәм абый синдә. Исәнмесез, о, Наил дус, хәлләр? Хәлләр, Казаннан ук килгәннәргә, хәлләр ничек? Исәнмесез, исәнмесез, Инде Илдус. кара әле, кунаклар белән утырасыз. Әйдәгез утырыйк. Менә э, Наил дус как раз кешесенә туры килгәнсез, Рөстәм абый инде ул гармуннар, ул була бит шундый кешеләр, әй бит теге э, кемдер машина җене кагыла, кемдер трактор җене кагыла. Монда инде барсы да бар. Анда инде менә гармуннар җене инде, гармуннар җыю җене. Менә, менә күреп торасыз, аның гармуннары, аның барсында да уйный, әле ул аны курайларында да уйный, ул теге барсын да бергә куша инде. Рөстәм абый инде ул безнең менә әйтеп киткәндер, бәлки үзе сөйләшкән, сөйләштегезме? Әйе, сөйләштек, әйе. Инде бу инде теге Актаныш гармуннары нигендә дә катнаша, э, башка фестивальләргә дә йөри ул. Яхшыйны менә шулай кайтып, э, гармун белән урамнарда да йөри әле, шулай бит, Рөстәм абый? Йөрибез, йөрибез, әйе. Әле менә чыгып, үзенең менә шулай күршеләрен алып, ияртеп китеп, шунда урамда теге баштан бу башка әнә шулай итеп йөри. Сез нинди җирләр ташлады монда? Без Уйнагыз гармуннар дигән тапшыруны төшерәбез. Менә кергән әле Рөстәм абый җырлагандыр бит инде берне. Җырлады, әйе. Әле Саранский нидә, Тальянда уйнадыңмы? Әле юк, әле өлгермәдек әле. Ләйлә Тальянда да берне дә. Илдус абый, син килсәң, килгәч инде үзең дә давай бергә может уйныйбыз. Әйдә. Бергә, Әйдә. әллә өчәүләп уйныйбызмы? Кирәк булса өчәүләп уйныйбыз. Берәрсе Рөстәм абый. Тональность туры килә. Менә моның. Кара, кара гармун. Кара. Әйе. Чынлап та, кадерле дуслар, Актаныш районы ул шулкадәр талантларга бай. Менә хәзерге минутларда без сезнең белән Югары Богады авылы җирлегендә. Һәм минем янәшәмдә искиткеч талантлы кеше, беләсезме, ул күпкырлы шәхес. Ул үзе машина йөртүче булып эшли, ләкин аңа да карамастан, ул күңеле белән җыр-моңга гашыйк кеше. Рәшит абый Хәкимҗанов. Бик шатмын сезнең белән танышуыма. Рәшит абый, исләп китегез әле. Гомумән, менә музыкага мәхәббәт сездә ничек уянды? Музыка, минем мәхәббәт, ул нәселдән килгән мәхәббәт. Минем әтием дә бик көчле гармунчы. Аны авылда, районнарда белмәгән кеше бик булмагандыр. Ә, белмәгән кеше юк икән. Ул бик оста гармунчы. Миңа да шул, шул әтидән килгән нәселдер димен инде мин. Шулай, шулай. Әйе. Менә сез әйтеп киттегез, э, сез әле безнең менә шушы э, авыл җирлегенең гимнын да язган кеше икән бит, әйеме? Бу минем өчен шулкадәр кызык булды. Ничек туды бу җыр? Бу җырны авыл көненә туры килде бу. Авыл көн, Иске Богазда авыл көне үткәрәбез диделәр дә, Иске Богазданың җыры барлыкка килде. Хәзер Каратал авылына да җыр яздылар диделәр. Ә мин уйлап-уйлап тордым да, нишләп безнең шушылай матур, гүзәл табигатьле авылыбыз, мин әйтәм, нишләп безнең җырсыз булырга тиеш ул, мин әйтәм. Бик дөрес әйткәнсез. Мин моны бер атна тирәсендә яздым мин моны. Бик нык уйлый-уйлый, һәрбер не соңыннан язып бетергәч, менә клуб мөдирен чакырып, иң беренче аңа тыңлаттым, әйтәм, Илсөяр ханым, әйтәм, бу авыл авылга туры киләме, сиңа ошаймы, әйтәм, халык ничек кабул итәр моны, дидем. Ул прямо артына җыгылып китте сразу. Китте. Шул кадәр дә матур язгансың, ди Рәшит, ди. Ну, безнең дә ишетәсебез килә. Рәхмәт Әйдәгез, генә. бәлки, уйнап китерсез безгә. Ну, әй, яра. Әйдәгез, әйе. Актанышның иң матур җирендә урнашкан авылым Бирехнәй. Аның урманнары, иген басулары, аккан сулары да көмештәй. Аның урманнары, иген басулары, аккан сулары да көмештәй. Кайтам авылым сине бер күрергә, Өзгәләнеп шаштым яратып, синең кочагыңа бер сыенып, яшьлегемне кайтам сагынып. Кайтам авылым сиңа бирехнәй. кочагыңа бер сыенып, яшьлегемне кайтам сагынып. Синең кочагыңа бер сыенып, яшьлегемне кайтам сагынып. Бирехнәем кайтам сагынып. Афәрин, афәрин, афәрин. Яшьлегемне сагынып кайтам дип әйттегез. Рәшит әфәнде, яшьлек сагындырамы? Сагындыра, нык сагындыра. Хәзер мин дә 52 яшьтә бит инде. Мин исән чакта бу авылда моң булачак, Алла бирсә. Карагыз, искиткеч сүзләр бит бу. Менә Рәшит абый, сез чынлап та өмет уяттыгыз. Бөтен бәйрәмнәр, бөтен ниләр, Алла бирсә, бөтенесе минем минем аша үтә инде. Сезнең өстә, әйе. Менә мондый кешеләребез булганда, мондый абыйларыбыз булганда, Алла боерса, гармун моңы яшиячәк. Уйнагыз, гармуннар! Хөрмәтле тамашачылар, минем янәшәмдә 81 яшьне тутырган Тыңламас авылы чибәр, матур кызы Фәйрүзә апа Имамгалиева. Фәйрүзә апа, ничек хәлләр? Аллага шөкер! Аллага шөкер, Аллага шөкер димен инде. Менә сезнең белән шушы төшерүгә килгәч, бигрәк шөкер, Аллага шөкер. Рәхмәт яусын сезгә, исән-сау эшләргә язсын. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Фәйрүзә апа, менә шушы сорау. Менә бу гармунның нинди тарих, ничек соң ул сезгә эләкте бу гармун? Кайдан алдыгыз син? Каян алдыгыз сез бу гармунны? Минем әткәем гармунчы. Ул дөрес, бу саратский, әткәйнеке бараксиные, биш планкалы. Әткәй чалкаен ятадыр и да, күкрәгенә куеп шул бараксинны уйнайдыр и, эй, кызыгып карап торадыр и. Шуннан мин дә әткәй кебек ятып, аякларымны чалышайтып, гармунны күкрәккә куеп, уйнарга өйрәнгәнмен. Җиде яшьләр булгандыр инде. Шулай итеп, ул вакытта гел шул әткәйнең бараксинын уйнадым. 50 яшьтә минем бабаем магазинга товар алып кайткан. Шунда ике гармун булган. Берсе шушы. Минем туган көнемә бабаем бүләк итте. Һаман яшь бу гармун, әйме? Ничә яшь инде хәзер була бу гармунга? 81 булгачтан 31 яшь инде. 31 яшь бу гармунга. Гармун моңы кайда ишелсә дә күңелгә нык рәхәт ул, дәрт өстәй. Җанга рәхәт була. Шуның өчен авылларыбызда да, әлхәмдүлилләһи шөкер, гармунчылар юк түгел, бар, уйныйлар. Әлхәмдүлилләһи шөкер, менә гармун моңнары бетмәсен. Балалар уйнасыннар. Хәзер әле телевизорлардан карайбыз. Балалар рәхәтләнеп ансамбль уйнап утыралар менә. Нык шатланып торабыз инде шуңа. Шуңа гармун моңнары бетмәсен. Яшәсен гармун! Уйнагыз, гармуннар! Уйнагыз, гармуннар! Менә сезнең уйнагыз гармуннарыгыз да яшәсен! Кызлар, кызлар, әйдәгез әле, Маратны да бирегә чакырабыз. Аның үзе белән йөри. Ял иттер әле, чәйләр эчеп китәрсең. Әйдә. Үзеңнең яраткан киемне дә уйнап күрсәт әле безгә, әйдә әле. Марат абый, гармунчының урыны гел түрдә булган инде. Әйдәгез әле, менә монда уртагарак басыгыз әле. Барысы да күрсеннәр сезне. Ну, Марат абый, хатын-кызлар ярата инде үзегезне. Менә әле эшләгәндә дә безнең Марат, безнең Марат дип кенә торалар. Безнең Маратка 70 төрле һөнәр дә аз. Ул балта остасы да, ул алдынгы механизатор да, ул оста авылыбызның гармунчысы дип тә әйтәләр. Менә шулкадәр шаккатып тыңлап утырдым һәм чынлап та сезнең белән якыннан танышасым килде. Мин инде Күҗәкә җирлегенә кергән Адай авылы Адай авылыннан Марат Муллаянов булам. Гармунга инде кечкенәдән, бәләкәй чактан ук Кубань гармуны алып биргәннәр иде. Шуннан уйнап киттек инде ун яшьләр тирәсендә. Аннан соң инде мәктәптә укыганда тәнәфес саен уйнаталар и, биетәләр и кызларны. Менә бергә укыган кызлар утыра монда. Сезнең сыйныфташлар юкмы? Хәзерге вакытта Чәчер хуҗалыгында эшлим мин. Алмаз холдинг оешмасы ул. Монда механизатор булып эшлим. Гармунчының урыны гел түрдә инде аның, әйеме? Әйе, шул. Менә укыган вакытта әйтеп торам, бит тәнәфесләрдә, озын тәнәфесләрдә башланган инде ул түрдә утыру. Аннан соң инде Менә хәзер дә сез түрдә утырасыз. Үсеп җитә башлагач, туйларга чакыра башладылар инде туганнар, ниләр. Туйларда йөрдем байтак кына. Ә менә беләсезме, менә миңа тагын шунысы гаҗәпләндерде әле, әйеме? Сез үзегез шундый зур тракторда эшлисез, әйеме? Ә кабинагызда гармун. Ул гел шулай синең белән бергәме? Алып чыга, чыгыштырам инде мин аны. Алыш, ни, чәчү вакытларында, чәчүгә туктаганда шунда уйнап алабыз. Егетләр күп. Шулай теге ял итү, әйеме? Ял итү өчен. Ял итү, тынычландыра нервыны, ял итәргә. Менә чынлап та, эштә булсынмы, ялда булсынмы, әйме, Авыл кешесенең юанычы, гармун. Менә бу гармун моңы, менә мондагы шушы озын матур көйләр һичкайчан да тынмасын. Һәм шушы матур ноктада әйдәгез әле бергәләшеп, Уйнагыз, гармуннар! дип әйтик әле. Уйнагыз, гармуннар! Уйнагыз, гармуннар тапшыруы Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы Телләр комиссиясе ярдәме белән әзерләнде. Барлык чыгарылышларны сез YouTube каналда һәм ВКонтакте челтәрендә Уйнагыз, гармуннар тапшыруының сәхифәсеннән карый аласыз. Бүгенгә шулар иде, исән, имин булыгыз!